Безнең тапшыруыбызның исеме җисеменә туры килгән Татар мәйданы икән инде. Татар интернетының бүгенге халаты турында да сөйләшик. Данил, үсеше, бүгенгесе, киләчәге татар интернетының шул хакта фикерләреңне уртаклашудан башласаң, бу өлешебезнең тапшыруыбызның. Татар интернеты үсештә дип уйлыйм мин, һәм аның үсеше бер яктан бәйле теге табигый факторларга дип әйтик инде, бөтен дөньяда интернет үсә һәм татар читтә кала алмый, ул үзеннән үзе үсә. Әмма дә ләкин бераз кем әйтмешли, бераз төртеп җибәрә торган яклары да бар, бераз төртеп тә җибәрәсе килә тизрәк үссен дип. Һәм менә шундый төртеп җибәрүчеләр күбрәк булсын бездә. Һәм үземне дә шул исәптән шулай бераз гына төртеп җибәрүчеләр исемлегенә кертә алам. Дөрестән дә тәртип җибәрү инде ул безнең гомумән милләтебезгә, теге Тукаебызның сүзләре бар бит әле, йоклаганмы син, үлгәнме, ул инде интернетка такыла бугай, телебезгә генә, милләтебезгә генә түгел. Шул гомуми халатны диагнозын чагылдыра инде безнең милләтебезнең бүгенгесе. Аның исеме, җисеме, халаты барсы бергә менә шушы тәртип җибәрүгә кайтып калаймы, аңламыйча. Шул төртеп җибәрүгә кайтып кала. Мәсәлән, менә мин харабрак йөрим. Татарның ниндирәк өлкәләре үсә интернетта, шулай бит. Менә мин теләр идем YouTube'та татар күбрәк булсын дип. Чөнки видео эшләүче кешеләр бар, гомумән нәрсәдер әйтерлек белгечләр бар, кызыклы шәхесләр, харизмалы кешеләр бар. Әмма дә ләкин менә әгәр аерым YouTube'ны алсак, анда инде татарга алга бару ничектер авыррак, чөнки бу алгоритмнарга да бәйле, наша система рекомендаций дигән сүзләр бар инде анда YouTube'та, шуларга да бәйле. Әмма дә ләкин Instagram'да татар бик теләп утыра, төрле яшьтәге кешеләр, өлкән яшьтәге кешеләр дә, кайчандыр мәсәлән татар газеталарын укыган кешеләр бүгенге көндә интернетта да бар, Instagram'да да бар. Бу теге газеталар бетте, барсы да интернетка күчә дигән сүздән әйтүем түгел. Газетасын да укыйлардыр, басма матбугатны да, тирашлар шактый бүгенге көндә шулай татар матбугатының. Әмма дә ләкин менә Instagram'нар да үсеп килә. Хәзер TikTok'лар үсеп килә инде мәсәлән. Анда да татар әкрен генә кирип килә. Һәм инде әгәр менә интернет аша татар телле контент аша дип әйтик, мәсәлән, инде акча эшләп булса, табыш алып булса, монда бернинди тертергә дә кирәкмәс иде инде, алар үзләре җигелеп тартып китәрләр иде. Син ничек уйлыйсың, менә интернет аша татар телле кулланучы акча эшли аламы? Ул мән интернетта, татар мөхитендә. Татар телендә контент чыгарып акча эшләү коммерцияле рәвештә бераз авыррак. Әмма без шуның белән шөгыльләнәбез дә, чөнки татарча сөйләшә торган, аралаша торган даирә ул зур түгел, шулай бит. Рус телле даирәне алсак, без бөтен Россиядә 150 миллионнан артык кеше моңа кушырга мөмкин, теге СНГ дәүләтләрен, читтәге рус телле кешеләрне, татарча укый торган, карый торган, фикерли торган кешеләр алар әз, шуңа да алар белән ниндидер коммерцияле продукт эшләү авыр. Әмма андый очраклар бар. Басма матбугатта да, Instagram'да да, сайтларда да, ниндидер продюсерлык үзәкләр дә, инде җырчыларны әйтмим дә, җырчылар коммерцияле рәвештә бик күп җырчы эшли. Булмый дип кенә утырып булмый. Менә максимум иң күп караулар ничә дәнә, ничә мең дип, ничә миллион дип җыярга мөмкин. Менә сез сөйләшеп утырган идек монда, Альбинның да сүзен әйтәсем килә инде безнең PR менеджерның. 150 меңнән артмаска мөмкин дип татар телле. Без даими рәвештә менә татарча караучы, татарча укучы кешеләрне ниндидер бизмән белән үлчәргә тырышабыз. Ничә алар, потенциаль ничә алар, без нинди санга таба үрмәләргә тиеш дигән. Бу күрсәткеч бит инде бер караганда. Бу күрсәткеч, әмма мин бүлү яклы. Менә мәсәлән татар җырчылары бар, YouTube'та татар клиплары матур гына, аларның караулары күп. Иң күп карау җыя торган контент бүгенге көндә ул татар клиплары, татар җырчыларының чыгышлары. Аларны минемчә татарлар гына карамый бугай. Менә шунда төп мәсьәлә. Мәсәлән, әгәр дә без ниндидер язуларыбызны, мәкаләләребезне күрсәтәсебез килә икән шул аудиторияга, без аларны күрсәтә алмаячакбыз, чөнки бу клипларны караган аудиторияның шактый өлеше гомумән татарча укымый, фикерләми, чөнки җыр ул берникадәр интернациональ продукт. Чөнки без менә машинада барганда чит ил радиостанцияләрен күрәбез, җырларын тыңлыйбыз, үз хозурлана, әйме. Шуның шикелле. Инглизчәне белмибез, мәсәлән, немецчәне, французчаны белмибез, җырларын тыңлыйбыз әйтик. Монда да шул ук хәл. Шуңа күрә аларны ниндидер бер планка итеп кую яклы түгел мин. Инде менә укыла торган фикерле контент монда бераз гына әзрәк аудиторияле, тарырак. Әмма алай булган чакта да әле аудитория зур һәм
кайдадыр барырга безнең уфуклар киң дип әйтәсе килә. Һәм шушы офыкларны тагын да тирәнәйтү, киңәйтү өстендә даими эш алып барыла. Инде ул хәзер безнең республикабыз дәүләте, хөкүмәте җитәкчелегендә, инде безнең менә телләрне үстерү комитеты кысаларында да шактый гына матур, шундый кызыклы, кызыктыра торган эшләр эшләнәме. Шуларны да сез бергәләп алып барасызмы? Радио тыңлаучыларыбызга, әгәр инде аларның да шундый теләкләре бар икән, үзләренең кызыклы видеороликлары, кызыклы яңалыклары бар икән, сюжетлары бар икән, монтажлый беләләр икән, төшерә беләләр икән, аларга киңәшләрең, аларга ниндирәк мөмкинлекләр тудырылган, ниндирәк мөмкинлекләр бар? Әйе, менә өлеш әйтә башладың. Безнең бар бит инде Татарстанда Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссия дигән оешма. Аны Марат Готов улы Әхмәтов җитәкли һәм дә алар төрле оешмалар белән ниндидер проектлар башкаралар. Шул исәптән менә безнең матбугат.ру порталы белән проект эшлибез. Ул Тәэсир дип атала. Тәэсир видеороликлар бәйгесе, татарча видеороликлар бәйгесе. Ул менә безнең май аенда башланып китте, майда булды, июньдә булды һәм ел ахырына кадәр ай сайын үткәрелә. Һәр айның 20-сенә кадәр видеороликлар җибәрәләр конкурсантлар һәм дә акчалата бүләкләр торырга мөмкин. Беренче урын өчен 50 мең сум, икенче урын өчен 30 мең сум, өченче урын өчен 20 мең сум. Менә шундыйрак кызыктыргыч чаралар. Моның сайты да бар, бәйге.татар дигән сайт, һәм Инстаграмда да бәйге.татар. Менә шушы роликлар аша да киңәйтәсе килгән иде менә шушы куллану даирәсен. 50 мең тушалар булдымы? Безнең менә бу айдан гына башланды андый шартлар. Моңарчы без профессиональ һәм хәвәскәр видеолар дип бүләйдек. Анда профессиональ видеолар, мәсәлән, 70 мең сум тоттылар. Хәзер инде менә 50, 30, 20. Менә шундыйрак формада бара. Ай сайын 100 мең сум приз фонды булып чыга. Монда инде шәһәрдә яшәүче дә, авылда яшәүче дә, теләсә кем бала кеше дә, бабай әбиләр дә бөтенсе катнашалар. Әйе, бөтен кеше катнашалар һәм беләсеңме, Фаил, монда безнең мәсәлән татар видеороликлары дигәч, ул гел менә татарлар турында шикелле килеп чыга. Тукай турында, анда ниндидер язучылар турында, авыл турында, татарча беләсеңме, белмисеңме, гел менә шул бу ничек тә булмасын, алар барысы да кирәк, әмма бу бик тар даирә. Кызганыч, безнең татар теле бик менә шушы тар даирәдә генә әдәбият, сәнгать, тарих, филология даирәсендә генә. Безнең максат һәм безнең хыял роликлар күбрәк булсын иде киң катламда. Һәм шундый роликлар килде безгә. Менә мәсәлән бер мисал итеп әйтә алам, бу июнь аенда безнең бер җиңүче гаражында видео төшергән, бик матур итеп, сыйфатлы итеп монтажлары белән ул Жигули машинасының поршнен ремонтлый. Һәм анда шундый кызык итеп сөйли ул. Бу поршень, бу пешкәкнең, бу пешкәктән көянтә чыгарабыз. Бу ВАЗ-2107 этәргеченеке. Һәм анда мәсәлән аның бер песие карап утыра. Бу песие минем баш мөхәндис. Мин әйтәм, нәрсә, нинди сүзләр соң бу? Нинди телдә сөйли ул? Нинди телдә сөйли бу? Һәм бу шул хәтле теге чиста матур әдәби телдә сөйли, буларның барысында шушы гаражда эшләп. Һәм бу безнең колакны яра. Бу ни өчен безнең колакны яра? Бу безнең трагедия. Ни өчен дигәндә, безнең татар теле менә тар даирәдә генә кулланыла, тулы тормышта, тулы канлы файдаланылуда түгел татар теле. Шуңа да бу ул кешенең гаебе түгел мондый тел белән роликны яздыру. Бу безнең гаеб, без аны аңламау. Шуңа күрә менә бу роликны да бик игътибар белән карадык, ул безне шатландырды. Менә шулай итеп безнең татар теле шул исәптән видеолар белән таралсын иде, кулланылышка. Менә мондый гел татарча менә шундый үзебезчә генә, татарча гына без бит әле теге халыкара дип әйтәбез бит инде. Бөтен кеше дә аңлый торганрак телдә күбрәк төшерәбез бит инде. Балалар да, яшьләр дә, хәтта инглиз телләрдә кертеп җибәрәбез. Менә мондый сюжетлар караучыларын җыя алыр дип уйлыйсыңмы син? Менә гел шулай саф татар телендә булса. Гомумән, видеороликларга килгәндә төрле платформада төрлечә җыя роликлар. Менә мәсәлән, әгәр дә теге яки бу ролик Инстаграмда 5000 җыя икән, бу әз санала. Ә инде шул ук татар ролиге YouTube'та 5000 җыя икән, бу күп санала. Шулай ук хронометраж буенча да менә безнең бәйгедә катнаша алалар 5 минутка хәтле булган роликлар. 5 минуттан артса инде катнаша алмый. 5 минут күпме ул ролик өчен? Әзме ул? Шул ук вакытта мәсәлән YouTube'ка куясың икән, ул кичкенә ролик санала 5 минутлык, ә Инстаграмда ул зур санала. Шуңа күрә роликны карау-карамау ул әле платформага да бик бәйле. Ә инде TikTok'ка килсәң 5 минутлык анда бөтенләй дә роман кебек була. Роман шикелле. Анда чөнки шылт-пылт ролик бетте. Шулай бит, шундый формат. Шуңа күрә без гомумән татарлар, нәрсәдер җитештерүчеләр, роликлар ясаучылар, блогерлар барыбыз да менә шушы форматларга яраклашырга мәҗбүрбез. Чөнки башкача булмый.
Шулай. Һәм инде кеше үзенең сәләтенә, үзенең шул фикерләвенә карап та сайлап аладыр инде бу платформаны. Әйме Instagram күбрәк кемгә ошый, кемгәдер YouTube ошый. YouTube инде ул теге озын итеп сөйләргә яратучылар өчен, сәяхәтчеләр өчен, Instagram инде ул ниндидер ачышлар ясаучылар өчен дип уйлыйм мин әйме. Үзеңнең тормышыңны күрсәтү, лайфстайл дип атыйлар инде. Әйе, чыннан да ул һәрбер платформа төрлечә һәм менә бер шаярулы бер метафора китергән инде берсендә. Ул кешеләргә шадымында да әйтим инде. Ни өчен менә яшьләр TikTokка кирип киттеләр хәзер? Менә мин аларга әйтәм, менә мәсәлән күз алдыгызга китергез, авылда капка төбендә әбиләр утыра, әйме, кич утыралар. Һәм шунда яшьләр чыгып китәләр өйдән клубка. Ни өчен клубка чыгып китәләр алар? Капка төбендә әбиләр белән утырып калмыйлар. Чөнки аларга айрым бер мөхит кирәк. Шуңа чыгып китәләр. Инде әбиләр клубка барып керсә, бөтен әбиләр, әйдәгез, биебез бергә дип. Яшьләр алар белән калмаячак. Яшьләр клуб артына чыгып китәчәк, шулай бит. Монда да шул ук хәл. Менә мәсәлән Instagram барлыкка килде, яшьләр неке буларак, анда ВКонтактедан Instagramга өлкәннәр күчә башлады. Instagramнан яшьләр аерылып чыктылар TikTokка. Хәзер TikTok универсальләшә барачак. Хәзер әбиләр дә TikTokка керәчәк. Аннары алар кирип җиткәч, иманым камил башка төрле бер ресурс барлыкка киләчәк. Һәм шулай дөнья шулай бара ул. Шулай. Яшәреп бара дигән мөмкин. Яшәреп бара, я. Безнең радио тыңлаучыбыз менә Илдус Бауладан экскаваторчик безнең кем ул мөхәндис дигән сорау биргән. Син бит әйткән идең безнең мәчебез мөхәндис карап тора дип әйме. Әйе, кем ул мөхәндис? Әгәр дә менә безнең тәэсир бәйгесе кем ул мөхәндис дигән сорауга инде шуңа гына бер җавап кына бирә торган булса да, бу инде зур әйбер. Мөхәндис ул инженер булып чыкты. Шулай бит. Ул дөрес, бу алынма сүзләр, ул төрекчәдән дип аңлыйм, шулай бит. Фаил, син күбрәк беләсең бу мәсьәләдә. Әмма дә ләкин менә хәтта менә бу бәйгенең атамасы да тәэсир дип атала. Менә тәэсир, мөэмин дигән сүзләрне мәсәлән, әйме, аларны татарда бик күп татарлар да дөрес әйтми. Тәймин дип әйтәләр, әйме, тәйсир, тәймин, күпләр әйтә белми. Мин инде шуңа күрә аны оештырган вакытта да, монда исемне уйлап тапканда да мин әйтәм, ким дигәндә тәэсир дигән сүзне дөрес әйтергә өйрәнерләр, мин әйтәм. Шуңа күрә сүзләр аша да әкрен-әкрен шулай өйрәнәбез. Яхшы, дөрестән дә менә нәрсәгәдер безне өйрәтәләр, нәрсәгәдер инде үзебез дә өйрәнәбез. Шулай бит. Менә килгән күпме сюжетлар килде менә, һәм алар арасында сине бераз гаҗәпләндергән, шундый таң калдырганнары булдымы араларында? Ай сайын күпмеләп килә дигән. Ай сайын бер 100гә әз генә тулмый роликлар саны, килгән роликлар. Менә май аенда, июньдә, инде авторлар саны бер 40-тан артык 50гә таба. Һәрберсе димәк икешәрне. Һәрберсе безнең бәйгенең шартлары буенча бер кеше иң күбе 3 ролик җибәрергә мөмкин бер автордан. Араларында әлбәттә инде ничектер ваграк, начаррак сыйфатлылар да бар. Бу телефонга бәйлеме нәрсә? Артык аяк асты төшерелгән. Юк, монда бу тәҗрибә җитмәүгәдер инде, әйме? Син беләсеңме, хәзер шушындай телефоннарга профессиональ фильмнар, кинолар да төшерәләр. Шуңа күрә менә без элек шартында куйган идек, профессиональ һәм хәвәскәр дип. Бүгенге көндә бу менә техник яктан караганда бу шикләр югала бара. Чөнки иң мөһиме эчтәлек, контент һәм креатив. Инде аны телефонга да төшерергә була. Чөнки элек мәсәлән профессиональ видеоларны студияләр төшерәләр иде. Анда чемодан хәтле камералар күтәреп йөреп шулай бит. Бүгенге көндә шул махсус монтажерлар бар иде. Махсус монтажерлар. Хәзер иншотка кирдең үзең. Бөтенесе, хәзер телефонга төшердең, телефонның яхшы сыйфат белән төшерә, шунда ук приложениедә иншотмы башкасында монтажлыйсың, һәм синең кеше аңлый да алмый, күрә дә алмый. Студия төшерелгәнме моны, яки син кесәдән әйбер чыгарып төшердеңме? Шуңа күрә менә бу шикләр югала барганга күрә без инде эшләдек профессиональ һәм хәвәскәр дип бүлеп түгел, гомумән кызыклы булу ягыннан. Шулай да менә ниндирәк өлкәләр күбрәк сезнең тарафтан хуплау, яклау таба, ниндирәк юнәлештә төшерелгәннәр менә әйтсәң иде хәзер киңәшләреңне. Шундыйрак булса кызыграк була. Мондай өлкәләр инде тапталган, мондыйлар туйдырган, мондыйлар инде күп булды. Менә әле безнең чирәм җирләр дип әйтәләр әйме. Бу өлкәләр әле кызыграк булар, бу юнәлештә эшләсәгез, сезгә менә шул 50 меңнән алу форсаты күбрәк булачак мөмкинлеге дип. Монда беләсезме, май аенда эшләгәндә анда инде 9 майга багышланганнар булды шактый, әйтик. Тукай айлыгы беткән, апрельдә Тукай айлыгы бетте дә, Тукайга багышланганнар булды. Бу шулай күбрәк булганнар турында сүз. Инде менә оригиналрак буласыгыз килсә, ниндидер менә гомумән үзегезгә кызык өлкә. Мәсәлән, сез стоматолог.
эшләгез без бер кызыклы гына видео стоматология буенча. Киңәшләр буенчамы, башкасы буенчамы. Мәсәлән, сезнең ниндидер хәвәслегегез бар икән, бәлки һөнәрегез түгел, нинди кызыксынган әйберегез. Шул турыда әйбер эшләгез. Сез анда эксперт, шулай бит. Монда тема ирекле, дөресен әйткәндә. Иң мөһиме роликлар татарча булсын, һәм дә кызыклы булсын. Әмма роликлар дигәч, монда инде шулай ук зур игътибар бирелә монтажга, титрлар дибез бит инде, ниндидер отбивкалар, ниндидер дизайн элементлары, менә шундый креативка да. Чөнки бу бит инде роликлар бәйгесе, ниндидер эчтәлек бәйгесе дә түгел, шигырь уку бәйгесе дә түгел. Кайберәүләр менә мәсәлән матур итеп шигырь укый, һәм ул ролик була инде, әйме? Әмма монда бит шигырь уку бәйгесе түгел бу. Бу роликлар бәйгесе. Ягъни менә шушы ролик буларак бизәлеш тә, музыкаль бизәлеш тә шуңа керә. Алар да бик мөһим. Һәм жюри әгъзалары аңа зур игътибар итә. Һәм әле яңалыгы, идеясы мөһим әйбер. Идеясе, нәрсә әйтергә теләгән, эчтәлек, креативлык, менә бераз гына теге яңалык алып килү, барысы да карала. Менә интернет киңлеккә керсәң, инде анда чит илләрнекендә анда шаклар каткыч нәрсәләр генә юк. Менә шуларның идеяләрен бераз гына алып, бераз гына үзгәртеп, бераз гына шомартып, татарчалатып, андый бу плагиатлык дип аталамы? Әллә ярыймы андый бер? Идея тарафыннан әйтү. Гомумән, бөтен велосипедлар да дөньяда инде уйлап табылган. Хәзер шуларны модернизацияләү бара. Мәсәлән, әгәр сез уйлыйсыз икән, ВКонтакте социаль челтәре ул үзеннән-үзе уйлап чыгарылган әйбер дип. Без аңлыйбыз, ул Фейсбуктан күчермә шулай бит. Монда дөресен әйткәндә күчермәләр күп. YouTube бар, аннары Rutube бар иде, русча әйтик. Монда ышанда түгел, монда булган әйберне дә үзебезгә, менә безнең халыкка аңлашыла торган итеп, безнең халыкка якын итеп үзгәртү, миңа калсам да начар һәм куркыныч әйбер юктыр. Үзебезчә, халыкча, милли үзебезнең әйме. Безнең менталитетка бара торган. Димәк, эшләргә, тагы бер кат ничегрәк юлларга, кайчанрак, кайсы көннәргә, кайсы вакытта дип әйтик, нәтиҗәләр ничек ясала, шулар турында әйтсәң, безнең инде 1 минут вакытыбыз калды. Әйткәнемчә, һәр айның 20-сенә хәтле җибәрәләр материалларны, видео эшләрне, һәм инде аннары жюри әгъзалары карый да, нәтиҗә чыгара да, һәм инде җиңүчеләрне бүләкләй башлыйлар. Һәм шушы уңайдан гына тагын берсендә әйтим, менә блогер татар дигән бәйгедә үткәргән идек. Март айында ул профессияләргә, һөнәрләргә бәйле рәвештә иде. Һәм дә шушы көннәрдә башлыйбыз, Алла бирсә, икенче блогер татар бәйгесен. Ул инде бәйле булачак авылларга. Без монда авыл аккаунтларын билгеләячәкбез, һәм дә 5 авыл аккаунтын билгеләячәкбез, һәм дә 5 пост. Теләсә кем катнаша ала торган социаль челтәрдәге кызыклы пост авыл турында. Менә җәй белән дә бәйле рәвештә бу. Чөнки безнең телебез дә авылда күбрәк сакланган. Мин мәсәлән үзебезнең Яншык авылы сайтында Балык бистәсе районының үзем алып барам. Миңа бу тема якын, һәм дә башкаларны да шушыңа чакырып калам. Һәм тагы бер әгәр идея әйтсәк инде радио тыңлаучыларыбызга, менә безнең октябрь айында халык санын исәпкә алу узачак. Менә ул бик үзенчәлекле чара, бик мөһим чара безнең милләтебез өчен. Менә бу темага сюжетлар эшләнелсә, хупланыламы алар, кабул итеп алынамы? Һәм гомумән кирәк дип саныйсыңмы син? Кирәк дип саныйм, әмма алар үтемле булсын, шулай бит. Алар ниндидер теге басым ясау формасында булмасын иде, пропаганда бәлки формасында булмасын. Бу җиңел булсын иде, аңлаешлы һәм файдалы булсын иде. Шуннан да халык сан алу якынлаша, ул бит берничә тапкыр күчерелде, шулай бит. Аның бәлки күчерелүе безгә яхшы да булгандыр, барысын да аңлатырга, күрсәтергә, шулай бит шикләнүче кешеләргә һәм менә шушы халык санын алуда барысын да әйбәт кенә башкарып чыгарга язсын.